Кичке 9 ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар хакында кыскача. Авыллар утсыз калган, бик күп агачлар ауган. Татарстанда давыл зыянын таныйлар. Стояли, вот так вот трясло всех нас. Вообще кошмар, что было. Бу хакта Фәрүзә Мәҗитова. Татарстан белән Казакстан арасында сәүдә $1 миллиард җитәргә мөмкин. Мы сделаем все, чтобы наши отношения укреплялись. Рөстәм Миңнехановның Казакстанга эшлекле сәфәре Татарстанга нинди файда бирәчәк? Айза Шаймарданов. Бензин белән бергә һава саталар. Мөмкин, булыр. Хәзерге вакытта барысы да мөмкин. Кулланучылар ягулык станцияләренең алдавыннан котыла аламы? Гөлназ Сайфетдинова белеште. Үзең әзерләгән бәрәңгәрлыгын утырттың икән, штраф түлә. Извините, я ругаться не буду. Шәхси участок ияләрен нинди яңалыклар көтү турында Ләйсан Сабирова. 12 авыл утсыз, йортлар түбәсез кала, бер ферма янган, агачлар ава. Республика районнарында бүген төнлә гараса салган зыянны исәплиләр. Ул Алексеевск, Түбән-Кама, Чаллы, Яңа Чишмә, Аксубай, Лаиш районнары аша уза. Мәскәүдән Түбән-Каманың Бигеш аэропортына кайтырга тиешле очкычны утырта алмагач, Уфага запас аэродромга озаталар. Чулманда су куйынганда бер гаиләне җил алып китә. Табигатьнең көче һәм сынавы турында Фәрүзә Мәҗитова. Төнле яшнәгән яшеннең иртән зыянын саныйлар. Ут чыбыклары өзелүдән Түбән-Кама районының 15 авылы утсыз кала. Шәһәрдә исә ишек алды сайын агач ауган. Бүген тамыры белән җирдән кубарып алынган тупылларны чыгару белән мәшгульләр. Электрчылар да төне буе эшләгән. Авария булыш. Кыска вакыт эчендә электр чыбыкларын ялгадык. Төнге 3 тулганда без барлык мөрәҗәгатләр буенча эшне бетергән идек инде. Бу төнне Мәскәүдән Түбән-Камага төшәргә тиешле самолет та җиргә утыра алмый. Көчле җил, яшен аркасында аны Уфага җибәрәләр. Пассажирларга түгел, өйләрендә отырган кешеләр дә куркуын яшерми. Гроза, я испугалась. Мин гомеремдә беренче тапкыр булай курыктым. Барлык ишек тәрәзәләрне яхшылап яптым. Я снимал, страшно было. Лаишның Каип авылында да иртәдән балта чүкеш тавышы тынмый. Гарасат 10 йортның түбәсен алып ташлый. Шул исәптән мәктәп котельниядә. Күп кенә хуҗалыкларда теплицалар җимерелгән. Как начало железо драть. Төне буе калайларны каерды. Без кызымыныкларын белән бик нык курыкты, хәтта калтырата башлады. Егорьева авылында 6 йорт түбәсез хәзер. Арасаттан зыян күрүчеләргә район ярдәм итәргә вәгъдә бирә. Кешеләргә әйттеләр инде мөмкинлек була 30 мең ярдәм итәргә акчаларда дип һәм материал белән наверное ярдәм булырга бирсә. Бу фотолар Алексеевск районындагы хәлне күрсәтә. Йортлар ярым җимерек, коймалар авып ята. Яңа Чишмә районында фермага ут каба. Также по причине бүтүндә республика буенча яшен сугып 4 җирдә янгын чыга. Аларда үлүчеләр юк. Синоптиклар бүгенге төнне дә тыныч була дими. Көчле җил, давыл, яңгыр кабатланырга мөмкин. Белгечләр уяу булырга һәм барлык саклану чараларын күрергә киңәш итә. Түбән-Кама телевидениесе ярдәме белән Фәрүзә Мәҗитова, Ләйсан Сабирова, Яңа Гасыр каналы. Бу истедә сусыз утыручылар да бар. Чистай районының Каргалы авылы халкы су булмаудан тилмерә. Инде апрельдән бирле алар Чишмә сукмагын тапты. Кирләрен яңгыр су белән юалара. Балалар мунча кермичә ләгәндә кыена. Киңәш сорап халык безнең редакциягә шалтыратты. Каргалыга кем каргышы төшкән? Җирле җитәкчелек чарасын күрергә җыйнам икән соң Нияз Рахман җиткерер. Бөтен напор шушы. Колонка кабынмый. Рәйсә ханым кранда сугада бөтенләй булмый. Бүген сез килгәнгәме бераз агады, өйдәге бөтен савыт саба запаска тутырылган. Әйтерсең чистай түгел, шул бу. Эшәргә ватниктан алабыз. Менә ватниктан ташып куябыз да. Битебезне дә шулай юабыз калган белән. Посудабызны да шулай сылтып юабыз. Юнырга ничек? Юнырга юк. Беренче этажларда әле немножко собирается, а икенче этажга вообще суммами. Вообще ни капельки. Икенче катта яшәүче Алеся Минабуддинованың хәле тагында мөшкел. Кранда суның кайчан булганын хәтерләми дә, юазы кием салым капчыклап җыела. Юалмыйбыз, менә жыябыз полностью. Апкитәбез туганнарда юабыз да. И так каждый день. Каргалының Полевая урамында 2 катлы йортлар берничә дистә, барысында шул проблема. Суның басымы юк, халык хат язып барган. Тоже нужаланабыз. Беренче этажларда әз генә булса, су булса да, бары икенче этажга менми. Без икенче этажда торабыз. Су вообще менми. Һәр тиңлә белән дә юк. Тиңлә белән торып, тиңне без көндезгегә алыштырдык. Соңгы 4-5 көндә таммый да су бөтенләй. Минем менә внукларым кайтты Казаннан. Эчерегә дә аякларын юарга да су юк. Менә шай су ташыйбыз. Менә хершылар
Бүгін Қорғалы ауылында бірден-бір су шығанағы болып, нақ мына әлігі шишма тұра қолы кесәберіге күн сайын диярлік бетонлар һәм шишалар белән киләбездей. Эшәргә, юынырга гомумән барлык кирәк яракларга суны нақ мына әлігі шишмадан алалар. Бұл язылған 3 июльдә. Әлі күптен түгел генә язылды. Җавабы килдеме саңа бер инде? Җавабы килмәде инде. Қорғалы җирле үз идарәсендә дә проблемадан хәбәрдарлар. Шиштай каналына аларда хат язган, тик нәтиҗәсе генә юк. Трубаларны алыштыру мәсьәләсен карау буенча инде шулай программага кертү буенча Чистай авыл җир Чистай муниципаль районында хатлар язылды безнең тарафтан. Трубалар искергәнме? Да, трубалар 56 елда салынган трубалар. Алар искергән бит инде 100%. Су Қорғалыда гына түгел, күрше Михайловкада да юк. Аларга ул гомум шелтәр буенча килә. 1960 елга искергән турбалар аша Чистай водоканал хезмәте вәкилләре су җир астында югала. Андый урыннарда хәзер ремонт башланды диләр. Насос работает в штатном режиме. Бүгенге көндә насос штатлы режимда эшли, аңа дәгъва юк. Моны суның күп куллануы һәм кайдадыр җир астында чыннан да читкә агуы белән аңлатырга була. Безнеңчә шундый 2 урын булырга мөмкин. Нәкъ менә шуларның берсендә хәзер ремонт бара, аннары икенче объектка күчәбез. Бу эш үз нәтиҗәсен бирер дип ышанабыз. Сусызлык мәсьәләсен район җитәкчелеге дә белә, турбалар искергәнен дә таный. Тик гаеп җирде халыкның үзендә дә бар диләр. Халыкның бит үзенә аңлатырга тырышабыз, тик барып чыкмый. Шәхси йортларда яшәүчеләр бакчаларына су сиптерә, кайберләрендә краннар иртә кичтә ачык. Басым ничек булсын инде? Турбалар бит иске. Қорғалыга яңа линияны сузу планда юк ди җитәкчелек. Ул 3 еллык программага кертелмәгән. Қорғалыда яхшы басымны инде иртәгә вакыт әйтәләр, әлегә мәчеттәге бабайларга үткә чыкмасын дип дуга кылырга гына кала. Чистай районыннан Ниязыр Рахман Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Әлеге хәбәрне бу тирәдәге авылларда яшәүчеләр безнең редакциягә шылтыратып җиткерде. Сез дә безгә кызыклы хәбәр турында җиткерә аласыз. Редакция телефоны 570 50 19. Үзең үстергән бәрәңге орлыгын кабат утыртырга ярыймы, әллә инде Россельхознадзор тикшергәннән соң гына рөхсәт бирелә. Соңгы арада социаль шелтәрләрдә шундый эчтәлектәге видео йөри башлады. Янәсе илнең кайсыдыр төбәгендә депутатлар бакчада хәтта бәдрәф куюга, шүп үстерүгә дә үзгәреш кертергә уйлый. Тик кайсы төбәк турында сүз бара, ачыкламый. Бу сүзләргә ышаныргамы юкмы? Лейсан Сабирова ачыклык кертер. У хозяйки они спросят, где она взяла семена, и, естественно, она посадила семенную картошку, которую оставила с прошлого года специально для этих целей. Бу видеодагы мәгълүматка ышансаң, Роспотребнадзор һәм Россельхознадзор һәр бакчаны тикшерә башлаячак. Депутатлар башкарма органнарга яңа вәкаләтләр бирү яклы. Парламентарийлар үзең әзерләгән орлыкны утыртуны тыярга тәкъдим итә. Кирсен эшлисең икән хуҗага саллы гына штраф түләргә туры киләчәк. Это мне дали с КАИ, вот женщина, которая там живет. Вот я купил сорт Галла. Вячеслав Никитцов тәҗрибә ясарга ярата торган бакчачы кишәрлегендә 15ләп түтәл бәрәңге һәм һәрберсе төрле сортлы. Орлыкларны үзе дә әзерләгән, күршеләреннән, чит шәһәр районнардан да сатып алган. Аны 4 елга бер яңартып торырга кирәк ди ул. Россиядагы гомерлек гадәткә үзгәреш кертүне ахмаклык дип саный. Извините, я ругаться сейчас не буду. Әмма бер чиләк бәрәңге орлыгында бакчачылар өчен нинди куркыныч булуын Россельхознадзорда гына тулысынча аңлыйлар. Әйтик, нематода гади итеп әйткәндә алтын суалчан 80% бәрәңге уңышын юк итә. Аны җирдән юкка чыгару өчен 10 елга кадәр вакыт кирәк. Чуваши очень много карантинных зон. Якын тирә төбәкләрдә аеруча Чуваши бәрәңгесе куркыныч тудыра. Анда алтын суалчан авыруы буенча карантин зоналар бик күп. Татарстанның 14 районындагы 21 бакчада карантин кертелгән. Бәрәңге орлыгын 7 кат уйлап алырга кирәк димәк, әмма үз орлыгыңны утырткан өчен штраф түләргә кирәк булачак дигән мәгълүмат дөреслеккә туры килми. Федераль дәрәҗәдә андый карар юк, ләкин орлык сатасың икән, Россельхознадзор биргән лицензияң булу мәҗбүри. Если вы продаете картофель как семенной, Бәрәңгене орлык материалы итеп сатасыз икән, рөхсәт булырга тиеш. Бу гади бакчачыларга да кагыла. Ашау өчен сату тыелмый. Туалет должен быть полностью изолирован от плодородных почв и подземных. Видеодагы мәгълүмат буенча бакчадагы бәдрәф, трак бина, баз һәм балалар уен мәйданнарыннан 12 метр ераклыкта торган. Кые белән арасы 8 метр булырга, ә кыймадан 1 метр арада торырга тиеш. Бу хак, әмма инде күптән гамәлдә булган таләпләр. Кишәрлектә шүп үстергә ярамауда дөрес сүз 2015 елдан җир кодексы нигезендә моның өчен штраф яный. Лейсан Сабирова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.
Бүгін Түмен Кама Башқарма комитеті Кама елғасы бойындағы пляж тирәсен темір құйма белән әйләндіруге қарата өз фикерін жеткерді. Ол проект негізінде законлы рәвештә урнаштырылган диyorlar. Исегезгә төшерәбез, кичә Кызыл Чишмә бистәсе янындагы бакчачылыкта яшәүчеләр яр буена бер капкадан гына йөрүгә каршы чыккан иде. Җитәкчелек пляжга берничә җирдән кирип булачак дип ышандыра. Капка кую проектка кертелгән бу мәсьәләләр җәмәгать тыңлауларында берничә тапкыр карала. Җыелышта яңгыраган bütün фикерләрне исәпкә алып, архитекторлар яңа проектта булдыра. Россиядә чит ил паспорты һәм машина йөртү таныклыгы алу өчен дәүләт пошлиналары арттырылды. Әлеге канунга Путин үз имзасын куйган. Димәк, хәзер чит ил паспорты өчен 3000 түгел 5000 сум түләргә кирәк булачак. Балаларыгыз өчен ул 1000 сумга кыйммәтләнә. Шулай ук автомобильне теркәү һәм пластик таныклык алганда да дәүләт пошлинасы 1500 ук арттырыла. Машина йөртүченең яңа үрнәктәге таныклыгы хәзер 3000 сумга төшәчәк. Документны югалткан чиракта яисә яраксыз хәлгә килгәндә яңаны ясатсаң бәя шундый ук. Закон инде бер айдан соң гамәлгә дә керә. Ягулык салу станцияләрендә һава саталар. Ел буенда бензинны сатып бетермәү очракларына юлыкканнар. Моны Россия Автомобильчеләр Федерациясе ачыклый. Тикшерү күрсәткәнчә, станцияләрнең 76%-ка якыны үз кулланучыларын алды икән. Бензин бәяләренең артуы белән бәйле шау-шу тынырга да өлгермәде. Машина йөртүчеләргә тагын күңелсез яңалык. Алданмау юллары бармы? Автомобильдә булганнарга алданмас өчен нишләргә соң? Гөлнас Сайфетдинова киңәшләрен бирер. Мөмкин булыр. Хәзерге вакытта барысы да мөмкин. Машина хуҗаларын гаҗәпләндерәм димә, әле бензин бәясен йөгәнли алмыйлар, инде менә бензин урынына һава өчен түләүләре билгеле була. Счетчикка карап торабыз инде. Әгәрдән 10 литр салсаң, алар бик алдашамыйлар икән. Шуңа мен гел 30 литр салып бирдем. Хәзер инде уйладым 10 литр салып бирергә. Тикшереп булмый, я уйлыйм мин. Вот счетчик есть на 105 километров. Я, в принципе, знаю, здесь около 9 литров. Здесь расход у меня как раз 8-9 литров. Мне как раз хватит. Пока не ошибался. Машина йөртү стажы 8 ел булган Евгений Морозов әлегә алданганым юк ди, интернетта ягулык станцияләрендәге соннар белән бәйле мөгъҗизалар күп. Пистолет нажат у нас, смотрим. Все зажато, сюда переводим. Бабки тикают. Пистолет наводим сюда поближе. Бабки тикают, курок зажат. Автомобильчеләр Федерациясенә дә зарланалар, тикшерү белән чыгуга күп санлы шикаяләр сәбәп булганда. Тикшергән ягулык станцияләренең 76%-ында бензинны салып бетермиләр. Мониторинг яшерен рәвештә узды. Алдан хәбәр итмәдек, барлыгы 34 ягулык станциясе тикшерелде. Соннар арасында аерма җитди. Бензинны 44 сумнан алсагыз да, ул сезгә 55 сумга төшә булып чыга бит. Федераль һәм төбәк ягулык шелтәрләренең 80%-ында бензин яңга кала булып чыга, әмма кече һәм шәхси станцияләрдә бу күрсәткеч 100%-ка җитә диләр Федерациядә. Намуссыз ягулык станцияләренең исемнәрен атамыйлар, араларында федераль, төбәкнеке һәм шәхси компанияләр. Машинага уртача 5% ягулыкны салып бетермиләр. Түләнгән һәм автомобильгә чынлыкта салынган бензин күләме арасындагы иң зур аерма 19%-ка җитә. Россиянең 13 төбәгендә тикшерәләр. Ленинград, Мәскәү өлкәсе, М10, М4 трассалары Краснодарга кадәр зур шәһәрләрдә, Татарстанга кадәр килеп җитмиләр. Шулай да ягулык станцияләре моны күңеленә якын кабул итә. Меня очень сильно... Бу мәгълүмат бик аптырашта калдырды. Җәмәгатьчелекне борчуга салдылар. Ничек тикшергәннәрен әйтмиләр, нәтиҗәләре шаккаткыч. Машина йөртүчеләр риза булмаса, станциядә үзләре дә тикшерә ала. Моның өчен билгеле литрлы канистр да җитә бит. Глупо было бы отрицать, что такого нет. Моны инкар итү ахмаклык булыр иде. Бардыр андый хәл. Һәр эшмәкәр үзенчә акча эшли. Бу аның намусына бәйле. Икенче яктан, монда бензинның ваклап һәм күпләп сату алу бәясендәге аермада сәбәп булырга мөмкин. Ләкин Автомобильчеләр Федерациясенең бу тикшерүенә мин тулысынча ышанмыйм. Автомобильчеләр Федерациясе тикшерү нәтиҗәсен Росстандарт җитәкчелегенә юллаган. Президент хакимияте ягулык энергетика комиссиясенә дә җибәрәчәк. Ниндидер чаралар күрелерме, ансы инде дәүләт органнарыннан тора. Бензин салып бетермәгән өчен җинаять җаваплылыгына да тартырга мөмкиннәр. Гөлнас Сайфетдинова, Алина Мусина, Александр Лобанов, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Активистлар канәгать түгел, подрядчы оешма тыңлауларны дөрес узган дип саный. Чүп яндыру заводына кагылышлы җәмәгать тыңлаулары буенча бүген Татарстан президенты матбугат хезмәте җитәкчесе урынбасары Лилия Галимова аңлатма бирде. Закон буенча узарга тиешле тыңлаулар үткәрелгән. Дөрес, ике яктан да аңлашып сөйләшү булмаган. Тыңлауларның шулай оешмаган төстә булуы оештыручыларга һәм инвесторларга кагыла, диде Галимова.
В течение месяца компания-инвестор должна... Ой давамында инвестор компания тыңлауларда яңгыраган тәкъдимнәрне өйрәнеп, мөмкин булганча планга үзгәреш кертергә тиеш. Нәтиҗәдә соңгы проект формалашачак. Оннан соң гына халыкара экологик тикшерү уздыру турында сүз кузгатырга мөмкин булачак. Президент кушу буенча без бу хәлне күзәтеп торабыз. Ахыргы документ көтәбез. Оннан чыгып кына ниндидер карарлар кабул итеп булачак. Чүп яндыру заводын төзү мәсьәләсе буенча җәмәгать тыңлауларында катнашучылар бүген Владимир Путин, Рөстәм Миннеханов һәм прокурор Илдус Нафихов исеменә хат юллый. Алар үз хукукларының бозылуына ишарә ясый. Хәтерләсәгез, тыңлаулар 28 июньдә үтте. Хатны язучылар берничә фактта китерә. Россиягә керсә дә, комиссиягә керсә дә тыңлауларда Осинова җирлеге башлыгы катнашмады. Ана составта булмаган төзелеш министры урынбасары Алексей Фролов алыштырган диялар. Оештыручылар фильмына күрсәтте һәм ул барганда аңлатмагына бирелде диләр. Катнашучыларның чыгышы тыңланмый, залдан сорауларга җавап бирелмәгән. Хатның авторлары хәзер җәмәгать тыңлауларының беркетмәләрендә ялган мәгълүмат язылды дип курка һәм президентлардан чара күрүне сорый. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. ТНВ каналының беренче халыкара дәрәҗәдәге корпункты ачылды. Яңалыклар нинди юнәлештә бик файдалы эш була. Казакстан безгә нинди яңалыклар җиткереп торачак? Айгөл Бәдретдинова репортажында. Бүген аны әти-әнисе белән таныштырдылар. Казан зоопаркында кызыл китапка кертелгән нинди кошчык туган? Раилә Вәлиуллина күреп кайтты. Татарстан президенты Шикле Сәфәр белән Казакстанда бүген ике республика арасында хезмәттәшлекне бермә-бер арттырырга дип килештеләр. Товар әйләнеше $1 миллиард җитәргә тиеш. Узган ел ул 40%-ка арткан була. Рөстәм Миннеханов Астана халыкара ислам икътисады форумында катнашты. Казакстан премьер-министры эшмәкәрләр белән очрашты, фәнни проектлар белән дә танышты. Бу сәфәрнең эчтәлеге турында Айзат Шаймарданов. Исәнмесез, хуш килдегез дип каршы алды казаклар аэропортта Татарстан президенты. Кочаклашып күрешүләр һәм шунда ук эшкә керешәләр. Рөстәм Миннеханов беренче итеп Казакстан премьер-министры Бахытҗан Сагынтаев белән очрашты. Ике республика арасында икътисади хезмәттәшлекне ныгыту турында сөйләштеләр. Татарстан өчен Казакстан мөһим партнерларның берсе һәм алга таба икътисади хезмәттәшлек ике республиканы тагын да якынайтырга охшый. Узган ел Татарстан белән Казакстан арасында товар әйләнеше 40%-ка арткан, бу $700 миллион. Һәм шуларның 85% Татарстанга туры килә, ягъни безнекеләр Казакстанга күбрәк сата. Нефть химиясе, КАМАЗ, кораблар төзүгә кадәр. Һәм алда исә зур максат сәүдә әйләнешен $700 миллионнан $1 миллиард җиткерү. Эш атналык Татарстанга килгән Казакстан президенты Нурсултан Назарбаев белән очрашуда шундый максат куелган иде. Хезмәттәшлекне арттыруга Астана ислам икътисады форумында үз өлешен кертер дип ышаналар. Рөстәм Миннеханов халыкара җыенның ачылышында катнашты. Залда мөселман һәм БДБ илләре вәкилләре. 2 часа. Вот прямые рейсы Астана-Казань. Такой международный финансовый центр. Для нас это тоже большая находка. И на самом деле дан такой сигнал. Приняты такие решения революционные, которые мы даже, может быть, представить не могли. Татарстан будет активным вашим партнером. Астана форумында Татарстан президентына зур кунак буларак Transformers Roadshow Ислам банк үсешенең фән технологиялар һәм инновациялар конкурсында җиңүчеләрне дә бүләкләү кебек җаваплы вазифа йөкләделәр. Бу чара өр-яңа бизнес проектларны үзенә җәлеп итә. Әлеге конкурска быел 150 оешма гариза биргән. Күпчелеге Казакстаннан, шулай ук Гарәп әмирлекләре, Россия, шул исәптән Татарстаннан да катнашучылар бар. Большая наша делегация прибыла. Астана халыкара форумы Татарстан-Казакстан бизнес форумы белән дәвам итә. Шушында ук яңа килешүләр төзелде. Аерым алганда КФУ белән Казакстан президенты каршындагы Дәүләт идарәсе академиясе, Татарстан сәүдә-сәнәгать палатасы белән Атамекен эшмәкәрләр милли палатасы, Раритек белән машина җыю заводы һәм Татарстан IT паркы белән Астана Хаб IT стартаплар технопарк арасында килешүләргә кул куелды. Ахырдан төп документ Астана халыкара финанс үзәге белән Татарстанның инвестициялар үсеш агентлыгы арасында меморандум төзелде. Нацелены, с одной стороны, на вхождение более активно на казахстанский рынок, но во-вторых, мы тоже очень делаем серьезную платформу для вхождения инвесторов, и я уверен, что многие бизнесмены из Казахстана могли бы, вот мы по логистику обсудили,
решать большие задачи. Рөстәм Миннехановның Казахстанга эшлекле сәфәре моның белән генә тамамланмый. Иртәгә ул Экспо Конгресс үзәгендә халыкара проектлар күргәзмәсен караячак. Анда Казахстан президенты Нурсултан Назарбаев катнашыр дип көтелә. Шушында ук Астана халыкара финанс үзәгендә тәкъдим итәчәкләр. Айза Шаймарланов, Яңа Гасыр каналы. Казахстанда бүген тагын бер бик мөһим вакыйга. Монда безнең телеканалның халыкара дәрәҗәдәге беренче вәкиллеге ачылды. Тантаналы чара Рөстәм Миннеханов катнашында узды. Хәзер дөньядагы татарлар Казахстандагы милләттәшләребез тормышыннан хәбәрдар булачак. Хезмәттәшләребез безгә нинди яңалыклар җиткереп торачак һәм ТНВ ерак араларны ничек якынайта? Бу хакта тулырак Айгөл Бәдретдинова. Хәерле сәгатьтә дип яңа йортка аяк басалар. Безнең телеканалның җитәкчесе Илшат Аминов Рөстәм Миннехановны Астанадагы корпунктта яңа гына эшли башлаган хезмәткәрләр яңа техника җиһазлар белән таныштыра. Корреспондент, оператор, монтаж ясаучы, бухгалтер безнең каналга Казахстаннан хәбәрләр җиткерү өчен алар башта Казанда өйрәнә. Хезмәттәшләребез безнең каналда эфирга чыгучы хәбәрләр һәм татарлар тапшырулары өчен видеоматериаллар җибәреп торачак. Телебез, динебез, күп кенә гореф-гадәтләр бер. Аннан соң безгә мондан алар үзләренең гореф-гадәтләрен яхшырак сакладылар. Менә ул аны күрсәтергә кирәк безнең халыкка. Менә сериаллар, яңалыклар, нинди юнәлештә бик файдалы эш була. Казахстанда бүген 200 мең татар яши. Соңгы елларда алар Татарстан белән телеэлемтә сорап президентка еш мөрәҗәгать итә торган була. Узган ел Рөстәм Миннеханов тәкъдимне хуплый һәм тарихи яктан мөһим карар кабул итә. ТНВ Планета она транслирует по всему миру спутниковый канал. Я думаю, это будет тоже с ТНВ, надо будет доработать эту информацию, чтобы представитель ТНВ здесь работал. Һәм менә инде быел корпункт ачык, ул Казмедиа үзәге нигезендә эшләячәк. Корпунктның җитәкчесе Аделия Төхбәтова үзе дә Астанада яши, җирле татарлар тормышы белән якыннан таныш. Безнең иң төп максатыбыз Яңа Гасыр телерадио компаниясе тамашачыларны Казахстан татарлар белән таныштыру һәм татар халкының мәдәнияте, теле, тормышы турында мәгълүматны чыгару. Корпункт белән танышканнан соң Татарстан президенты җирле татарлар белән очрашты. Уртак мәсьәләләрне хәл итүдә берләшергә кирәклеген һәм үз ягыннан төрле гозерләргә игътибар итәчәген ышандырды. Менә һәйкәлне кую, теге репрессиядә катнашкан анахар кирәк. Мөсәйинбекә һәйкәлен кую шалда ана хәзер без күрсәтмә бирәбез. Менә бу конкурсларда катнашу практикага без ул мәсьәләләрне контрольгә алырбыз. Татарстаннан читтә татарлар ничек яши, ни белән сулый, без барысын да белеп торабыз. Менә шушы студиягә яңалыклар барлыгы 9 төбәктән ирешеп тора. Чаллы, Әлмәт, Оренбург, Екатеринбург, Ижау, Казахстанда ачылган 10нчы корпункт исә халыкара дәрәҗәдәге беренчесе. Казахстанда татарлар күп яши, аларның тормышы да ике республика арасындагы хезмәттәшлек тә кызыксындыра безне. Шул рәвешле Россия башкаласыннан Динә Газалиева безгә Мәскәү яңалыкларын җиткерә. Автокаладан үз хәбәрчебез Илшат Аюпов яңа завод ачылышларынан элемтәгә чыга. Ульяновскидагы коллегаларыбыз монда корпункт 6 ел элек ачылды. Алар Идел буендагы 7 төбәк татарлары тормышын яктырта. Рәхмәт Яңа Гасыр каналына. Без үзебезнең төбәктә, үзебезнең якларда булган яңалыкларны, хәбәрләрне бар тик Казан аша, Татарстан Яңа Гасыр каналы аша гына ишетеп һәм белеп күреп торабыз диләр. Менә түмәндәге хезмәттәшләребез чираттагы сюжет әзерли. Бу төбәктә 70 татар авылы бар. Һәрберсендә ТНВ каналын бәйрәм сыман көтәләр. Когда мы к ним приезжаем, безнең аларга килүебез грандиоз вакыйгага әйләнә. Алар алдан белә әзерләнеп тора. Үзләрен соңыннан телевизордан күрүләре чын бәхет. Казахстан татарлары да шулай ук сөенәчәк һәм һичшиксез безнең тапшыруларны караячак. Ким дигәндә үзләрен күрү өчен. Әлегә корпункт хезмәткәрләре яңа урынга ияләшә, эш тәртибен җайлый. Ә без инде Казахстаннан кайнар яңалыклар көтәбез. Чөнки безнең каналның төп миссиясе дөньяга сибелгән милләттәшләребезне телекраннар аша булса да тарихи ватанга якынайту. Казахстан һәм төбәкләрдәге корпунктлар ярдәме белән Айгөл Бәдретдинова, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы.
Бу җомга Казан футбол буенча дөнья беренчелегендә соңгы уенны уздырачак. Башкалага янәдән зур кунаклар килү көтелә. Берләшкән Гарәп Әмирлекләренең тышкы эшләр министры Шәйх Абдулла бин Зат әл-Нахаин, Россиянең сәнәгать һәм сәүдә министры Денис Мантуров килүе дә планда бар. Алар сәүдә, икътисади һәм техник хезмәттәшлек буенча Россия Гарәп Әмирлеге хөкүмәтара комиссиясе утырышында катнашачак. Шул ук көнне җомга көнне Башкалада Төркмәнстан президенты Курбангулу Бердымөхәммәдовны көтәләр. Казан Кремлендә ул Татарстан президенты белән очрашачак. Дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев кунакны Болгар һәм Зия утрау шәһәрчеген торгызу проектлары белән таныштырачак. 10 төрле халыкның музыкасы бер сәхнәдә бүген Казанда мундиалга багышланган этно-микс концерты да үткәрелде. Башкала кунаклары һәм Казанда яшәүчеләр Европа, Америка, Мексика, Бразилия, Азербайҗан һәм башка халыкларның сәнгате белән таныша. Грузин, армян, рус һәм татар фольклорлары үрнәкләрен ишетә алды. Төрле жанрлар катнашып эшләнелгән иҗат җимешләре, танылган солистлар чыгышы, Казан нуры халык уен кораллары оркестрда колакларны иркәләде. Музыкаль композицияләрне Миләүшә Таминдарова җитәкчелегендәге Татарстанның дәүләт камера хоры башкарды. Казан зоопаркында бәби туе ак башлы грифларның кышчыклары аваз сала. Грифның әти-әнисе зоопаркта инде 18 ел яши. Бу төр кошларның балалары сирәк туа. 2016 елда мәсәлән Евразиянең 35 шәһәрендә бары тик 4 кышчык туа. Шуңа да алар кызыл китапка да кертелгән. Татарстанда чирек гасыр эчендә беренче туган ак башлы гриф баласын Раилә Вәлиуллина күреп кайтты. Сейчас будем его знакомить с его родителями. Кечкенә ак башлы гриф баласы әлегә үзе йөри дә, ашый да белмим, әмма бүген аның өчен җаваплы көн. Ул беренче тапкыр әти-әнисе белән күрешә. Матурлыклары буенча тавыз кышларына тиңләшә алмасалар да, ак башлы грифларның тугрылыгы саклану ята. 40 елга кадәр яшиләр, парларын гомерлеккә дип сайлыйлар. Әмма читлектә яшәүче кышларның яңа буын тәрбияләүдә тәҗрибәләре юк. Шуңа еш кына балаларын югалталар. Бу юлы исә кышларга ярдәмгә зоопарк хезмәткәрләре килгән. 1 мартта безнең ак баш грифларның, тазгарларның күкәе инкубаторга салынды. Монда 55 көн сакланып, бу безнең инкубацион срокны тәшкил итә. Аннан соң инде 4 майда безнең менә шундый кыш күкәйдән кыш баласы чыкты. Ул безнең беренче тәүлектә инкубаторда яшәде. Инде 2 ай тулса да гриф баласына әлегә исем кушарга ашыкмыйлар. Чөнки бу төр кошларның җинесен бары тик кан анализы аша гына билгеләргә мөмкин. Шуңа документлар мәсьәләсе дә хәл ителмәгән. Сейчас у него еще пока критичный возраст. Әлегә кош бик кечкенә, шуңа документлар турында сөйләшергә иртәрәк. 3 ай булып бераз ныгыганын көтәбез. Туганда авырлыгы бар тик 100 генә грамм булган кышның хәзергесе вакытта авырлыгы 5 килограммга җитә. Кышны көнне 4 тапкыр ашаталар. Кышның авырлыгы йон һәм канатлар үсү хисабына да арта. Ә менә шилләне грифлар авыр кичерә. Жару, естественно, помогаем. Кошларга хәлдән килгәнчә булышабыз, зур савытлар белән су куябыз, шлангтан су сиптерәбез. Грифлар суны бик ярата. 4 ай тулгач орнитологлар грифны очырга өйрәтәчәкләр. Моның өчен махсус урында булдырылган. Бары тик очу дәресләрен алганнан соң гына гриф әти-әнисе белән бер вольерга эләгә алачак. Раилә Вәлиуллина, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде. Уңышлар сезгә һәм Яңа гасыр каналында гына калыгыз. Уважаемые абитуриенты, Казанский государственный аграрный университет объявляет прием документов на очную и заочную формы обучения. Татар эстрадасының гипер аншлаг җыючы артистлары филармония сәхнәсендә. Салават Фәтхетдинов, Айдар Галимов, Гүзәл Уразова, Фирдус Тямаев, Илсия Бәдретдинова, Әнвәр Нургалиев, Рифат Зарипов, Илмира Сулейманова, Зинера һәм Ризат Рамазановлар, Данир Сабиров, Резида Шарафиева, Нәфкат Нигъматуллин. 8 июль филармония. Хватит мечтать. В автоцентре Марка пора покупать. Только до конца июля японский Datsun Ondo всего за 359 тысяч рублей. 4 пятерки, 3 семерки. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Республикабызда һава шартлары бераз үзгәрә, тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганчысы җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең мөлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Бары тик июль аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2 167 166.
Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта яңгыр явачак. Җылылык 27 градус. Циклон пәнҗешәмбе көнне республикабызга явым-төшемнәр алып килә. Урыны белән көчле җил, боз явуы ихтимал. Температура 1 градуска төшә. Төньяк чыгышта да 25 градус җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Менделеевскида көндезге сәгатьләрдә яңгыр явуы көтелә. Әмма җомга көнне явым-төшемнәр юк диярлек. Пәнҗешәмбе көнне төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта да һава шартлары үзгәрә. Җил көнбатыштан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә урыны белән яшенле яңгыр явуы көтелә. Температура 25 градус. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нурлат, Аксубайда алмашынучан болытлы һава. Җылылык 26 градуска кадәр. Җәй айлары никадәр матур булса да, ел фасыллары алар килә дә китә. Аның матурлыгына сокланып калырга ашыгыйк. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Росбанк Societe General берлеге дөнья күләм дәрәҗәдәге Россия банкы. Премиальный пакеты ул акчаларны кулай рәвештә урнаштырып, уңайлы һәм югары хезмәт күрсәтүне тәэмин итә. Башкалабыз Казанда яңгыр явачак. Температура 25 градус. Көнбатыштан талган җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 757 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 62%. Көндезге сәгатьләрдә магнит авылы көтелә. Сәламәтлегезне саклагыз. Бүгенгә һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Сау булыгыз.